Хәйрле көн, нәни иптәшләр! Salam dostlarım. Бүген без Эмилия белән яшелчәләрнең исемнәрен өйрәнәбез. Эмилия, ә син яшелчәләр ашарга яратасыңмы? Aya olatam. Дөрес, яшелчәләрне ашарга кирәк, чөнки алар бик файдалы. Дуслар, ә сез беләсезме? Яшелчә ул витаминнар чыганагы. Шуңа күрә һәр бала аларның исемнәрен белергә тиеш. Sizge iyadik. Дуслар, башладык. Бәрәңге, Bölge. шөгендер, Şimdi. кишер, Küfü. куянның яраткан ризыгы. Помидор, Benim кыяр, Kıyam. кәбестә, Gabiste. аны кәҗә ашарга ярата. Баклажан, Bakıgasın. яшел борыч, Yok sevmiyor. кызыл борыч, Kızılmış. кукуруза, Kukuza. суган, Sugan. сарымсак. Sarımsak. Эмилия, ә син беләсеңме? Сарымсак белән суган микробларны үтерә. Eye. Эмилия, үзеңнең яраткан яшелчәңне безгә күрсәт әле. Кыяр, Kıyam. ул бик тәмле. Ubetanımla. Дуслар, без сезнең белән бүген яшелчәләрнең исемнәрен өйрәндек. Сезгә безнең видео ошаса, лайк куегыз. Киләсе очрашуларга кадәр пока-пока.